Авыллар сүнә яшьләр шәһәргә агыла, чөнки биредә эш юк, яшәү дәрәҗәсе дә түбәнәйде дибез. Ә бит уйлап карасаң, шәһәрне дә авыл туйдыра. Җилкәсе булганнарга авылда да шәһәрдән ким түгел яшәргә була. Моның өчен хөкүмәт тә читтә калмый, төрле субсидия программалар ярдәмендә яшь гаиләләргә йорт тергезер өчен күпмедер күләмдә акчалата ярдәм кулы суза. Теләк кенә булсын. Әйткәндә, Йонны авылы район үзәгеннән бары тик 5 чакрымда гына урнашкан. Биредә авыл хуҗалыгы предприятиесе, мәдәният, мәгариф өлкәләре учрежденияләре эшләп килә. Иң мөһиме, бик күп яшь гаиләләр бирегә төпләнеп тормыш көтә, сабыйлар дөньяга килә, авыл яши дигән сүз. Яшерен түгел, бала саны аз булганлыктан бик күп авылларда мәктәпләр ябылырга мәҗбүр булалар. Йонны төп мәктәбенә монда яшәүче халык һәр көн диярлек җан өреп тора. Бүгенге көндә мәктәптә 72 укучы белем ала. Агымдагы елда гына 13 сабый беренче тапкыр белем учагы бусагасын атлап кергән. Әлеге учреждение ерак 1968 елда тергезелгән булган. Какшалган урыннары да юк түгел. Шуны исәпкә алып, Йонны авылы халкы, авыл советы, авыл белемәсе белән берлектә республикада менә инде 5 ел дәвамында уңышлы эшләп килүче халык инициативаларын яклау программасы ярдәмендә мәктәпнең тәрәзәләрен һәм ишеген алыштыруга ирешкән. Без инде менә быелгы елда тагы конкурста катнашып, ППМИ программасында программа поддержки местных инициатив дип атала бит инде ул. Җиңеп чыктык. Быелгысында уже безнең 100% мәктәбебезнең тәрәзәләре алыштырылып эшләнеп бетте. Шушы безнең вхатный группалар биш эшләнеп бетте. Үткән елда да катнаштык. Асында инде 50% гына эш эшләнгән бу программа белән. Абалай гомумән алганда без инде бу программаны чыгару белән беренче көннән башлану белән гел катнаштык. Бер вакытта да җиңеллек белән бармадык. Үзебезнең халык белән сөйләшеп, халыкның bütün fikirlerini tınlap, şuşlayıp şuşu məktəbinə də işləb bitirəyə doğru kildi. Biz də məktəbdə indi bugün gündə balalar oxuyurlar. Ol balalar bizdən kələcək deyə bitirəyə kerak. Kələsi ildə indi şulay özümüzün xalqının fikirlərini tınlap söyləşdik. Allah versə tağa qatnaşıb, hər jilişlərini jiyib, uşu oңлашып bitib, kələsi ildə də su liniyasını alıştırığa Allah versə. Su şilterləri indi ol bizdən avıldagı su şilterləri күптән эшләнгән әйбер. Күп җирләре искәреп бетте. Ансында Allah versə яңартсак, шушы программада катнашып, актив катнашып, конкурстан үтәлсәк, шушы әйберләрдә эшләргә ия. Минем бүгенге көндә инде шушы бүгенге көндә әйтеп үтәсе килә зур итеп рәхмәт сүзләрен үзебезнең авылдагы катнашкан бөтен халыкка, халык финанс яктан да, эш ягыннан да һәр вакытта да ярдәм итте, бер вакытта да читкә какмадылар. Шулай ук әйтәсе килә инде коллектив, мәктәп коллективына рәхмәт сүзләрен, детсад коллективына әйтәсе килә. Бөтенесе дә актив итеп кенә катнашып, ярдәм итеп, менә шушы республика көненә шушы эшләрне тамамладылар. Рәхмәт зур итеп барсыннар. Әлеге хезмәтләрне башыннан ахырына тиклем районда менә инде 17 елдан артык уңышлы эшләп килүче Рәис Шәмсиев җитәкләгән сантехник җәмгыяте башкарган. Эшләргә йомгак ясау чарасында Рәис Хисамулы үзе дә катнашып, ой кичерешләре белән белеште, теләкләрен җиткерде. Мин үзем дә шушы Йонны мәктәбенә тәмамлаган кеше, инде мәктәп һәм дисциплинада түгел, biz менә Наилә районында торабыз. Алар белән югары класс укучылары фундамент чыгып кыш көне шулай итеп салынган мәктәп. Хәзер инде менә ул 50 ел тора. Шуңа да инде без бу мәктәпкә отопление, ана газ километры безнекеләр эшләде, безнең эшчеләр. Отоплениедә без эшләдек. Әлеге менә инде бу ППМИ буенча да безнең организация аукционда җиңеп чыгып, тәрәзә менә ишекләрне 50 ел торган агач ишекләрне алюминий ишекләргә алыштырдык. Күтәрмәләр эшләнде, яна пандус инвалидлар өчен эшләнде. Сезгә инде укучылар
хәзер якты җылы мәктәптә әйбәт яхшы итеп укуыгызны теләйм. Укытучылар коллективына инде шигездә уңышлар. Йөнле мәктәбенең дан шундай әйбәт эшләрсе дип ышанабыз инде. Чара барышында биләмә башлыгы Айрат Маратулы да халык инициативаларын яклау программасын тормышка ашыруда активлык күрсәткән Йонны төп мәктәбе коллективы, сантехник җәмгыяте, шәхси эшкуар Фәйләс Әгәрәев, Йонны авыл старостасы Наил Рәхмәтуллинга биләмәнең рәхмәт хатларын тапшырды. Бик күп еллар үз гомерен шушы белем учагына багышлаган мәктәп директоры Фәридә Миңнегулованың да бу шатлыклы вакыйгада әйтер сүзләре бар иде. Желаю всем успехов, счастья, тепла, здоровья и хочется, что на этом мы не остановимся, наша школа будет процветать, будут еще ремонтные работы, будет капитальный ремонт, будет ремонт спортзала, как обещали, и в этом мы внесем, наверное, и свой вклад. Всем огромное спасибо за поддержку детей, учителей и родителей. Фәридә Әмирҗан кызы да үз чиратында активлык күрсәткән Ирина Гыйльманова, Алсу Якупова, Гөлсинә Гафарова, Рита Кашапова, Анфиса Батырхановаларга мәктәп администрациясенең рәхмәтләрен җиткерде. Укучылар да кунаклар алдында җавапсыз калмады, җырлы, моңлы күчтәнәчләрен бүләк итте. Луиза Шарафутдинова, Илеш, телерадиокомпаниясе.